Райондашыбыз Илдар Маннановка бүләк авылында бюст куюлу аңлашыладыр. Ул шушы авыл кешесе. Шиксез батырлыгы өчен Бөек Ватан сугышының 1нче елында ул герой исеменә лаек була һәм Ленин ордены белән бүләкләнә. 1943 елда батырлык өчен медаль ала. Бу урын авыл халкы өчен генә түгел, районыбыз өчен дә истәлекле, кадерле урын. Бу инде бүләк авыл өчен bir олы kızlar, bizning erkak bir chora bo'lib tura, ko'ngillasharga, yetishtirib turga, ularga bir shug'ul bo'lib tura. Шул biz ашуга авылдашларыбыз без елашып, бу теләк барыбызда да күптәннән барлыкка килгән теләкләр, авылдашлар бердәмлеге белән эшләнгән эшләр. Бүгенгә кадәр авылны бетерәсе килми, авылда кешеләр әз булуга карамастан, әле һаман да кайтышып торабыз, аралашып торабыз. Шушы аралашулар bitmesin, kiymemesin idi. Бюстны ясату идеясы белән Йоршолыда яшәүче Илназ Кәремов чыккан. Илназның балачагы авылда узмаса да, әтиянисе бүләк авылында туып үскән кешеләр. Тантаналы чарада Илназ Кәремовка район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Чарага ерак шәһәрләрдән дә кайтучылар шактый иде. Biz үзебезнең геройларыбызны белергә тиеш, Советлар Союзы герое булып, аның бөтен батырлыкларын укучылар беләләр. Һәм инде без шуларны дәрестә дә өйрәнәбез. Аның мәктәптә безнең тактасы да, мактау тактасы да куелган. Без һәрвакыт өйрәнәбез һәм үзе исән чагында да без аның янына кунакка бардык. Илдар Маннанов инде Советлар Союзының герое. Безгә аны сөйлиләр, без аны белергә тиеш. Бәйрәмнең рәсмийлешеннән соң халык үрәзмәт мәктәбе укучылары әзерләгән концертны тамаша кылды. Без геройларыбызны онытырга тиеш түгел. Авылдашыбыз Советлар Союзы герое Илдар Маннановның батырлыгы безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.